дырыс сөйлеу дырыс сөйлеу тура сөйлеу уахифзу амана, һәм сиңа ышандырып тапшырған әйберне сақлау Вахусну хулук, көркәм хылық көркәм хылық була екі түрлі бірінші көркәм хылық сенің белән аллах арасында икенче көркәм хылық ул сенің белән махлықлар, кешеләр арасында беренчесенә килгәндә яғни аллахка карата көркәм хылық ул да булса бар тик бір Аллаһка гына гыйбадат кылу. Аллах әмер иткәнне үтәү, ул Аллах тиганнардан тыелу. Кешеләргә килгәндә куркам хулык ул кешеләр белән мөнәсәбәт кылу, кешеләр белән гамәл кылу. Менә син үзең белән ничек гамәл кылуларын тиләр идең, нәк шулай гамәл кылу. Сәүдә булсын ул, дәресләр булсын ул, башка нәрсә булсын ул. Менә син Килесен сатып аларга. Сина нишик син сатушынын сина нишик гамал кылуун тилер идин, нак шулай гамал кылга керек силер менен. Өзүн сатушу болсун экен. Аңгадыбызбы? Шунан соң юмарт болу. Акча менен болсун, мол менен болсун, мол, вакытың менен болсун, мол, ихтибарым менен болсун, мол. Жиңил болу кишилерге карата. Кишилерге жиңил айтуу, булар барса көркөм кылыкка кирем. Хам 4-нчиси агиффату Ашауда тыйнак булу. Ашауда тыйнак булу, яны биринчендә халал ризык ашау, икенчендә ашағанда артык ашамау, яны тыгынганчы, тулганчы, суларға урын калмаганчы ашамау, яны күп ашамау. Анладымы?